Популяр җырчы Лилия Муллагалиевага куркыныч диагноз куелган – онкология. Уйламаган җирдән теге 3 хәрефле каһәр суккан авыру мине дә эләктереп алды ди ул. Инде хәзер җырчы ни эшләргә җыена? Саулармысыз, бу Әйче каналы. Минем исемем Ленар. Мин Мәскәүдә яшәүче татар егете. Муллагалиева үзенең шушы шигыре турында каян, ничек белеп алган? Даими рәвештә анализлар биреп, узилар үтеп торса да, калкан сыман бизне, ягъни щитовидкасын бер вакытта да тикшерткәне булмый аны. Бу елның апрелендә җырчы бөтен эчке әгъзаларын УЗИда тикшертергә була. Шул чак щитовидкада йөрләр булуы ачыклана. Биопсия бирергә кирәк дип, Муллагалиеваны эндокринолог-онкологка җибәрәләр. Май бәйрәмнәре гөрләп үткәч, 10 майда нәтиҗәләр билгеле. Аяз көнне яшел суккандай була. Лилия Муллагалиева үзе бу хакта булай дип яза. Мин башта ышанмадым. Аннары җибеттем. Ишелеп утырып еладым. Бар тормышым күз алдымнан узды. Балалар әле аларның миңа мохтаҗ булулары әйтеп тә, сөйләп тә, язып та бетерә торган түгел. Аллаһым берегезгә дә бу хәлдә калырга язмасын, дип яза Лилия Муллагалиева. Исегезгә төшерәм, аның 4 баласы бар. Дусты Чулпан ярдәме белән Лилия ханым үз-үзен кулга ала. Чакырган җиргә бара, җырлый, ай саен онкология диспансерына барып, 3 тапкыр цитологияны тикшертеп, өчесендә дә ямашыш булуы дәлилләнә. Ничек кенә авыр булмасын, Муллагалиева иҗаттан читләшми. Тапшырулар төшерә, җырлар яздыра. Лилия Муллагалиева онкология белән авыруы турында социаль челтәрләрдә үзе хәбәр итә. Теләктәшлек белдереп комментарий язучылар арасында җырчы Ләйсән Гыймаева да бар. Ул да бу зәхмәтне башыннан кичкән. Гыймаева булай дип яза: "Үзем елыйм, үзем язам. 3 ел элек кичергәннәрем күз алдына килде. Синең хәлне ниләр уйлавыңны бик яхшы аңлыйм. Көчле бул, Аллаһтан сорык бергәләп, узгычы булсын. Уларыңның, кызыңның бәхетле булуларын күреп, сөенеп яшәргә язсын." Җырчы язучы Дина Латыйпова да кушыла: "Без синең белән Лилиякәй, барысы да бер төш булып үткәндә генә калыр. Менә әйтте диярсең." Озак кына уйлаганнан соң Лилия Муллагалиева операцияны Санкт-Петербург шәһәрендә ясатырга була. Ул инде анда. Минем блатны тикшерәләр. Тагын тапансымны анализлар, алар. Шундый хәлләр булсын. Дуслар, минем инде күп тапкыр әйткәнем бар. Күмәк теләк кабул була. Бу хакта язучы Зифа Кадырова белән дә очрашып сөйләшкәндә әйткәнем булды. Әйтәләр бит, күмәк теләк ул кабул була. Менә әгәр дә бөтенбез барыбыз да бергә телик Зифа апага иң мөһиме сәламәтлек, тән сәламәтлеге, рух сәламәтлеге. Лилия Муллагалиева үзе дә әйтә: "Әле минем җырлыйсы җырлар, куясы концертлар, эшлисе изге эшләр күп булсын." Әйдәгез, Лилия Муллагалиеваның бу сүзләре фәрештәләрнең амин дигән шагына туры килеп, шушы зәхмәт белән көрәшүдән җиңүче булып чыгуын теләп калыйк. Дуслар, үзегезнең сәламәтлеккә сак һәм игътибарлы булыгыз. Бер җирем дә авыртмый дип утырмагыз. Тиешле планлы тикшеренүләрне үтәргә кирәк. Үзегезне һәм якыннарыгызны саклый күрегез. Хәерле сәгатьтә.